Кем син? Мин үзем дә белмим. Ай-яй, син бик чытыклы. Әйе, искиткеч матур. Синең парың кем соң? Мин синең парың түгелме? Кара инде үзеңә, ничек синең парың була алсын? Әнә ул нинди матур, бизәкле. Минем парым кайда икән? Бәлки сез беләсез? Ә мин беләм, кәбезгә бушала. Әйдәгез, иске башмактан сыйрбыз. Ул күп нә белә. Иске башмак, чек! Нәрсә булды инде? Кемгә минем кирәгем чыкты? О, кем бу? Ул югалган, үзенең парын эзли. Ай-яй, могҗиза! Синең кебекне монда күргәнем юк. Без дә матур идек, кирәксезгә әйләндек. Хәзер чүплектә яшибез. Өр-яңа әле син. Сиңа үз парыңны табырга кирәк. Рәхмәт сезгә. Мин парымны эзләргә китәм. Син минем парым түгелме? Юк, мәне минем парым. Бәлки мине кайда икәнем беләсең. Белмим, син безнең яктан түгел, безнең бизәкләр дә башка. Мәне сиңа җегетләр, алар белән тизрәк барырсың. Рәхмәт, сау булыгыз. Син белмисеңме, кайда минем парым? Әйдә минем арттан, күрсәтәм. Рәхим итегез, Туфибурка! Ура! Без сине югары мода шәһәрендә сәламлибез. Сезнең укчы яңамы? Бу модель ничек?